Киңлек әйтик. Аннары соң Пуща җирлегендә конторда безнең бик күп кеше йөри бит инде. Ул җирдә пешеходный дорожка эшләттек, анысына да инде. Аннары соң инде бер эшләнгән эш булып тора безнең Пуща җирлегендә, центрда менә бик ямьсез булып иске мәчет бар иде. Бу культурное наследиегә кергән, моны сүтергә дә ярамый иде, ремонтларга да ярамый дигәндәй. Агач американский кленга басып батып беткән, карга оясына әйләнеп беткән бер җир иде. Шушыңа инде центрны матурлатырга дип эш башлаган идек. Инде яз көне Татнефтька грантка катнашып, 244 мең акча откан идем. Шул акчага менә коймасын тоттык. Кирдән агачларын чистартып. Аннан соң инде спонсорлар безнең Нурбаян хуҗалыгы үзенең инде акчасы белән шушы культурный населениегә кергән иске мәчетне 1903 елда эшләнгән дип тора инде безнең. Шушы мәчетнең түбәсен бияп, тәрәзәләрен, башагаларын бияп, бәлки үзенең акчасына эшләтте. Инде бик матур булып тора, инде центрны инде Пущино центрын матурлау йөзеннән эшләнгән әйбер. Инде аның бу яклары инде американский кленга батып беткән, карга ясап әйләнеп беткән, аны тәрҗемә иттереп, экскаватор белән агач утыртып куйдык. Менә икенче елга тоже дәвам итәргә шушы эшләрне, чистарту эше буенча инде. Ну, планнар инде центр Пущевның бит инде центр аркылы ярлар үтә. Безнең инде 15 елда чистарткан ягында гел чүп күмеп куйган идек. Шуңа инде быел инде самовложение акчасының беренче булып торып, шушы ярларны чистарту өчен проект эшләтергә. Татмелиорация белән договор төзелмәгән әле, моның килешү бар. 800 меңгә договор төзетеп, 2022 елга программага кереп, шушы ярларны чистартып, чистартырга инде. Пущечи моторларга. Аннары соң бер эш булып тора безнең. Мәчеттә бик күп эшләнде, зияратта бик күп эшләнде. Хәзер мин шунда барып, карап китерәм. Хәзер коллегалар, монда бит инде без җәй көне караганда 5 җирлекләп зоналап карадык бит инде. Шуның менә Әтә җирлегендә булды безнең һәм Пуща җирлегендә, аннары ел беткәнче быел тагын бер-ике зонада карап бетерергә дигән максат тора бит инде. Чыннан да менә моны игътибар итсәгез, урман кебек, карурман кебек иде инде бу. Бик күп эш башкарылган һәм менә бу электр чыбыклары гына, нинди чыбыклар болар? Агач баганада. Агач баганада бу связь чыбыклар. Связники? Әй, связники. Алыштырырга кирәктер бит инде. Алыштырырга кирәк. Моңа хат язган идек, әле пока хәрәкәт юк безнең пока. Ну, чынлап та менә безнең бит инде Бабайда кунакта паркы да бар. Монда туристлар да бик күп килә, шул табигатьтән дә, шуңа күрә шундый республикада бер диярлек ни РЭС төзелде бит инде. Шуңа күрә элемтә үзәге бит. Бу мондый баганалар бизәмидер дип уйлыйм инде. Шуңа күрә менә эш башланган, аларны да матурларга һәм теге яктагы чаганнар эшләгән эшләр бик күп, но эшләсәләр тоже. Еще да күбрәк. Еще да күбрәк, әйе. Һәм дә авыл советы зданиясе икенче елга программага керде. Төзетеп бетереп, ансында инде куанып эшләргә язсын. Бик матур үзәк булачак инде. Грантка мин сезгә инде күпме былтыргы яңа ел башыннан менә бу мәчет хәрабә кебек. Кабер казырга җир дә юк, шуңа инде алдагы елларны самообложение акчасына коймасы зурайтып тоттык, шушы зияратның. Инде 67 сотыйга артты ул. Безнең җир җитәрлек, шуңа инде бу эшләрне туктатмадык, быел да эшләдек. Без инде самообложение акчасына алдагы елны менә бу зиярат йортын эшләгән идек, 73 меңгә куйган идек без аны. Аңа инде материалын алдык та, материалын бездән булды. Калган эшен инде Нурбаян хуҗалыгы эшләп бирде, эшчеләр куйдылар, аны төзеп бирде. Сүрәп алып килмәле, сүрә бирмәле, башта эштә тордык, хәзер монда сүрәтеп куйдык, менә нәкъ үзенең урынына. Аннары соң инде коймадан безнең акча калган, тендерда уйнагач бит инде ул на снижение бара дигәндәй, самообложение калган акчасына шул акча калган, 73 меңгә менә бу навес ясадык. Инде халык сорай, алып килгәчтен кешене зиратка алып киткәндә укырга кирәк бит инде, шунда алып кереп укып, яңгыр яуган көннәр була, буранлы көннәр, ана шунда алып кайтып шушы халык сораган эшне эшләп куйдык. Инде спонсорлар ярдәмендә без инде хуҗалык булгачтын, зиярат булгачтын, аның бит инде эш кораллары бар, көрәкләре, ниләре. Шуңа инде менә ул хозяйственный зданиене эшләп куйдык. Бу инде керамзитный блоктан, тыштан калай белән эшләп, эчендә менә шушы Көрәкләрне, носилкаларны, аннан соң инде без инде алдык электростанция, отбойный молоток, бөтенесе менә шуның эчендә сакланалар. Инде кеше мәрхүм булгач та шушында килеп алып чыгып, шулай белән эшләп, кире кертеп куя торган бик хозяйственный здание булып тора. Бик матур инде. Безнең инде спонсорлар ярдәм итәләр. Инде Нурбаян хуҗалыгы бик күп ярдәм итә. Менә инде шушы эшләрне Нурбаян хуҗалыгы безнең көче белән эшләнгән эшләр. Аннан соң менә щебенка әнәктә эшләгән вакытта дорожниклар китереп аудардылар. 5 КАМАЗ асфальтовый крошка. Инде шушында җәйдек, аннан соң эшкә табаны җәеп куйдык кешегә керергә. Шушындый спонсорлар белән шушындый эшләрне эшләдек инде. Бу брусчатканы безнең инде тоже менә әнәктә быел бөтен зур эшләр эшләнде. Анда безнең ремонт ясалды памятникка. Памятникның сүтеп алган, демонтаж ясалган брусчаткасын алып килеп, менә шушы нигә җәеп куйдык. Навес астына. Ансы шундый эш инде. Ну, безнең инде бабайлар бик актив. Безнең инде алдагы елларны зиратта шөгыльләнүче бик игътибар да бирелмәгән. Хәзер инде менә Фазлыев Рәшит дигән бабай безнең шушы нигә алынды. Инде уларны контрольдә тотып, бөтен җирне, бөтен халыкны әйдәп барып, шушы өмәләр оештырып, шушы зиратны тәртипкә китерү өстендә эшләй инде. Инде менә якка карасаң, инде аның шуннан эшләнгән ниләр, менә навислар хәбәр калдырганда, арбалар, менә инструментларны салып йөртергә бик менә беренче тапкыр, дүрт тапкыр чыктык, яз көне чыктык, хәзер инде көзгә таба 2 көн, 2 атна рәттән чыктык, агачларны кисеп, үз көчебез белән шунда гына яндырып. Ничек буласын белмибез. Пандемия булып узган ел өмәгә кеше дә чыгара алмадык. Ә менә мондый көннәрне рәхәтләндереп өмәгә чыгарга була. Әле безнең 10 көнләп аяз матур көннәр күрсәтә. Шуңа күрә менә алдагы атна азагында ныгытып тагын өмәләр оештырсагыз ие. Шул ук вакытта әйтеп китәсем килә, зираттан төшендә безнең юл кырыйлары, посадкалар, менә шул ауган агачларны тоже яндырып, эшләрен башкарсагыз иде.